Күзләреңне яратым дигән җыр белән Болгар радиосы милли музыкаль премиясының лауреатлары булдылар. Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Һәм сезгә бер сорау. Бер-берегезгә карамыйча гына Азатның күзе нинди төстә? Минеке кебек төсле аның күзе. Яшелле, көрәнле дип әйтәм, бер төрле безнең күзебез. Минеке аныкы кебек. Әмінә күз қарашыннан қайсығыз үтәли аңлата ала? Менә бер күз қарашыннан аңлыйм мин аны дип. Кемнекен әйтә аласың? Син Азатны аңлыйсыңмы бер күз қарашыннан? Әлбәттә аңлыйм. Йөзенә карашканым, күзенә карамаса да була. Аның күзенә карап та тора кирәк, йөзенең пишман күрсәң җиткән ди. Мин дә аңлыйм инде. Инде 15 ел яшибез. Безнең быел 15 ел булды. Юбилей елы бит. Алсы белән 1 декабрьдә булды. Шуңа күрә 15 елда инде хайран аңларлык булды. Бер-берегезнең күзләренә мәхәббәтле улы шундый ярату белән генә карагыз, ярыймы? Конечно, аңлашып, шулай яшәргә насыйп булсын. Алда да. Матур гаилә. Матур гаилә. Котлыйбыз.